Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Тарифлар арту тоткарланачак, шәһәрдә яңа объектларга яшел ут яначак. Чаллыда җылылык трубаларын төзекләндерү яңа мөмкинлекләр ача. Рус теле буенча 7, ә математика буенча 1дә юк. БДИ тапшыручылар арасында 100 баллы бусаганы узучылар саны кимегән. 6 тапкыр кием алмаштырасы, 5 сантиметрлы үкшәдә бейсе. Сабантуй гүзәлләре бәйгенең финал өлешенә әзерләнә. Тамашачылар тавыш бирә. Чаллыда җылылык трубаларын алмаштыру буенча эшләр дәвам итә. Август азагына кадәр эшчеләргә 10 чакрым җылылык шелтәрләрен алмаштырырга кирәк. Сентябрь башында беренче сынау узачак. Татэнерго җитәкчеләре исә яңа трубаларның сыйфаты сынатмас дип уйлый. Әлеге төзекләндерү шәһәрдәшләргә ничек тә әсир итәчәк, Гүзәл Шәһапова ачыклады. Әлеге трубалар 40 елдан артык хезмәт иткән төзекләндерү ярдәмендә шәһәрдәшләр өчен уңай мөмкинлекләр ачыла. Мисал өчен тарифларның артуы тоткарланып торачак. Улучшит теплоснабжение, уменьшает потери. Все это влияет на сдерживание роста тарифов, который неизбежно идет, связанный с ростом стоимости газа и так далее. Яңа трубалар җылылыкны транспортировкалауда энергияны азрак сарыф итәргә булыша. Реконструкция шәһәрдә яңа объектлар санын арттырырга да ярдәм итә. Мы увеличим диаметр с 1000 на 1200. Тем самым мы позволяем на ближайшие 20-25 лет обеспечить возможность любому потребителю города Набережные Челны построить свои объекты. То есть мы готовы принимать нагрузки дополнительные, которые связаны с развитием нашего города. Генераль подрядчы Смоленскийдан тендерның кырыс шартларына карамастан оешманы Татарстанга җәлеп итә алганнар. Хәзер алар Алабуга икътисади зона резидентлары. Әлеге республикада мондый торбаларны бер генә оешма җитештерә. Татэнерго карамагында 2,5 мең чакрым шелтәрләр. Шуңа күрә сыйфатлы торбаларга сорау һәрчак булачак. Та труба, которая уже изготовлена в Алабуге, показывает высочайшее качество продукции, не хуже, чем на основном заводе. Будем надеяться и уверены, что такое качество и останется дальше, и эти поставки будут не только на этот тепловод, но и на всю территорию Татарстана в том числе. Эшчеләр көчәйтелгән режимда эшли, яңгыр вакытында да туктап тормас өчен махсус палаткалар корганнар. Гүзәл Шәһапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүген Чаллыда бердәм дәүләт имтихан нәтиҗәләрен яңгыраттылар. Шәһәрнең 18 укучысы математикадан кала төрле фәннәрдән 100 балл җыйган. Бу 26-нчы, 78-нче, 56-нчы һәм 22-нче мәктәп укучылары. Әйтергә кирәк, Чаллы нәтиҗәләре республиканыкы белән чагыштырганда югарырак. Мәсәлән, Чаллыда рус теленнән уртача баллы 75 булса, Татарстанда нибары 72,5. Ләкин география буенча БДИ нәтиҗәләре начаррак. Уртача балл 64, Татарстанда 65. Шәһәрнең 4 укучысы математикадан имтихан яңадан бирергә мәҗбүр. Быел югары уку йортларына керүчеләр өчен уку бәясе арткан. Түрәләр хөкүмәт бюджетта укучы өчен күп акча сарыф итсә, түләүле бүлекләрдә укучы студентлары шул кадәрле сумманы кайтарырга тиеш ди. 2017 ел кабул итү комиссиясендә абитуриентларны нинди үзгәрешләр белән көтә? Бу турыда Ландыш Мустафина сюжетында. Вузларга керүчеләрне быелгы уку бәяләренең күпкә артуы уйга калдыра. Мәсәлән, Чаллының КФУ институтында бәяләр ярты тапкыр арткан. Барлык бюджет урыннары техник белгечләргә туры килә. Ә шул белгечләрнең коммерция бүлекләрендә бәяләр уртача 30%-ка арткан. Если мы рассматриваем первую группу, это экономика, юриспруденция, менеджмент и так далее, то есть гуманитарные специальности, там 102 340 обучения. Если рассматривать технически, это 115. И уникальные специальности, такие как дизайн, холодильная криогенная техника, там 169 тысяч стоимость обучения. Вузларның кабул итү компаниясе вәкилләре сүзләренә караганда, уку бәясен Мәгариф министрлыгы билгели. Гадел булсын өчен бюджетта һәм түләүле бүлекләрдә укучыларга тотылган чыгымнар бер үк булырга тиеш дигән карарга килгәннәр. Демографияга бәйле рәвештә республика министрлар кабинетында узган брифингта быел вузларда гуманитар белгечләрдә бюджет урыннары кыскартылу турында хәбәр иттеләр. Чаллы педагогика университетына килгәндә исә быел киресенчә гуманитар белгечләр буенча 56 яңа бюджет урын өстәлгән. Булачак педагогларның уку бәясе шулай ук зур үзгәрешләр кичергән. По новому мониторингу образовательных услуг, значит, цена у нас самая наименьшая на бакалавриат от 64 и заканчивается 137 тысячами рублей.
А в прошлом году для сравнения какая? В прошлом году самая высокая цена была 87 тысяч, от 63 до 87 тысяч. Шулай итеп, Шаулы вузларында коммерция бүлекләренә укырга керергә теләүчеләр саны кимер дип көтелә. Аеруча авылдан килүчеләргә югары белем өчен түләү җиңел булмаячак. Меньше людей сможет получается, высшее образование, потому что цены довольно высокие, и родителям ветеранов это будет очень тяжело оплачивать. Но от этого, то есть, должно повыситься качество обучения. В эти цены вложена не только заработная плата преподавателей, но и техническое оснащение, то есть покупка лабораторий, материалов, создание электронных курсов. Физкультура белгечлегендә уку бәясе игътибарга ташлана. 1 елга уку бәясе 137 мең сум. 4 ел өчен инфляцияны искә алмаганда да ярты миллионнан артык акча чыгарасы була. Ландыш Мустафина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Татарстан Дәүләт Думасы дәүләт вәкаләтләрен бүлү турындагы канунга үзгәрешләр кертүне хуплады. Әлеге үзгәрешләр җирле хакимияткә илмә такталардагы мәгълүмат 2 телдә дә язылмаган очракта штраф салу хукугы бирә. Оешмаларга һәм вазифаи затларга 500 сумнан 1000 сумга кадәр штраф салынырга мөмкин. Канун һәм хукук комиссиясе әгъзалары белдерүенчә, мондый штрафлар Башкортстанда, Бурятиядә һәм Саха Республикасында гамәлдә. Шәһәрдәшләр исә бу үзгәрешләргә карата үз фикерен белдерде. Татарсыз булса инде бу ату русча белмибез. Татарча керек, конечно. Нациялар бит монда күп яши. Миңа калса 2 тел кирәк. Русча да, татарча да. Лично все одинаково, что на татарском, что на русском. Я же не татарка, но все равно. Положено, значит, надо. Әбиләр бит күп. Оңламыйбыз бит инде хәзер картайдык. Жер чакта грамотный йыкты. Шулы һәм Казанда 2нче торакка квадрат метр өчен иң югары бәяләр. Россия шәһәрләре рейтингы нәтиҗәләре шул хакта сөйли. Мондый мәгълүматларны domofond.ru порталы май ае өчен китерә. Шул рәвешле Казан 9нчы урында, биредә 1 квадрат метр уртача 67 мең сум тора. Шаллам 26нчы урында. Шәһәрдәшләр фатир алганда квадрат метр өчен 47 мең сум түли. Иртәгә Сара Садыкова исемдәге концертлар залында Сабанты гүзәлен билгеләячәкләр. Бүген репетиция бара. Шаллы ТВ телеканалының WhatsApp номерына көн сайын SMS хатлар килә. Исегезгә төшерәм, тамашачылар үзләренә ошаган гүзәл кызны иртәгә кичке 8нче яртыга кадәр билгели ала. Бәйрәмнең программасы бай, әмма оештыручылар барлык серләрне дә ачмый. Быел кызларга 6 тапкыр кием алмаштырырга туры киләчәк. 5 сантиметрлы табанлы аяк киеме киеп биячәкләр. Есть деловой костюм, есть танцы нашей молодости, татарский танец. Это уже традиционно. Из года в год мы каждый раз показываем татарский танец. Мы от своих обычаев не уходим. Каблуки разные. То есть танцевальная обувь у нас 5 сантиметров, как обычно, танцевальная народная обувь. И туфли на высоком каблуке, это на дефиле и на торжественный выход наш. Бәйгенең финал өлешендә иң сәләтлеләр генә катнаша. 3 кыз профессионал рәвештә музыка белән шөгыльләнә дип сөенә вокал укытучылары. Шуңа күрә репертуарны да ретро җырлар белән байыта алганнар. Махсус бәйге өчен яңа җыр да иҗат иткәннәр. Махсус алар белән иҗат иттек яңа җыр Шаллы яшәр Зөләйха Мөхитова сүзләренә. Быел Шаллы ТВ тамашачылары да Сабанты гүзәлен сайлый ала. Ошаган кыз өчен телекомпанияның WhatsApp номерына хат юлларга кирәк. Җиңүчене 29 июньдә бүләклибез. Хат язганда кызларның исемен һәм фамилиясын күрсәтергә кирәк. Тавыш бирү иртәгә 19 сәгать 30 минутка кадәр дәвам итә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә искресе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 22 по 30 июня состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания, отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Мы не играем в кошки-мышки. Авто-1 – это всерьез и надолго. Любая модель, комплектация и цвет. Выбирай надежный автоцентр. Авто-1. Тонус Клуб. Экспресс похудения. 3 месяца бесплатно. 53 46 44.